canım, Xudayni zurla. Ey Xuday Allah'ım, sen nişik büyük. Kudretin bütün yer yüzünde danlı. Şöhretin göklerden yukarı ko'tarilgan. Her nerseni şunday zirak etib bar etgansin. Allah'ı köklerini hem yerini yarattı. Tufraktan adamni bar etdi. Anın burun tüşüklerine tiriklik suluşu ürdü. Dünyani bar etüşü suyuklilerin ir bilen xatınını o'zi bilen aralaşıp yaşasınlar deyip o'zine Allah'ıga o'xshatib yarattı. Alar başta Allah'ıga tiran hürmet ko'rsatib, ihtiram saqlab, anın bilen her nersede kilişip yaşadılar. İblis xatınını qutquğa saldı. Xatın Allah'ı aşamasqa qo'shgan ağaçның jimishin aşadı. İrine de birdi, ul da aşadı. Şulay işlep, alar Allah'ın sözünden çıktılar. Uz yollarını sayladılar. Allah'ın şanlıq günahı kişilerini dünyanı bar etüşüden ayırdı. Hem Xuday alarını cennet bakşasından kudu. Allah-u Teala kişilerini bar bir yarataydı. Hem özü bar etken zatlarının özünden ayrılgan bulularını tilemedi. Ama kamil gadillik şığanağı bularak günahını cezasız kaldıra almaydı. Allah-u Teala izgi kitapta özünün dünyanı qutqaru planını aşıp biri. Bu planның gamelge kirgenin birinci bulup İbrahim kure. İbrahim takva kişi bula. Allah anı mübarek kılırga, nesil varisların dengiz yarındağı kum bürtükleri, kökteki yıldızlar sanınca işeytirge vağda biri. Allah İbrahim'nin ne kadar tınlauşan buluğun sınap karar için ulun kurban edip getirge kuşa. İbrahim Allah-u Teala'ga şana, anın sözün tınlay. Ama İbrahim oğlun suyar için deyip şaklı kolun kötergeç, Allah'ın feriştesi anı toktata. Ul İbrahim'nin Allah sözüne buysınırga əzir ikenin küre. Şunda İbrahim eremelikte mügüzü ilegip şebelengen bir sarık tekesin küre. Hem anı ulu urnuna Allah-u Teala'ga kurban etip şala. Şunun bilen Allah'ı İbrahim'ga günahlarını qoplav için beren kurban etilirge tiyişligin. Lakin bunun vakıtlışa Allah-u Teala özü soңғы kurbanını kitirgençiye kadargına bulurga tiyişligin kürsete. Günah kişini büyük Allah'dan ayırdı. Lakin bu soңғы hem kamil kurban Allah bilen kişi arasındağı münasebetlerini turguzaşak.
Изге китап bütün dünyanın günahları үшін соңғы құрбан болып келерге тиешлі зат турында сөйлей. Кайберәүләр ул кешене Мәсих, дөньяны Аллаһы белән мәңгегә килештерүче зат дип атыйлар. Ибраһимның угылы урынына құрбан итеп китерелгән бәрән кебек үк, ул зат та кешеләр кичерелсен өчен алар урынына құрбан итеп китерелә. Мәсихнең килергә тиешлеген пәйгамбәрләр йөзләгән еллар алдан әйтәләр. Ишагия пәйгамбәр Мәсихнең тууы мөгъҗиза булачагын пәйгамбәрлек итә. Гыйфәтле кыз авырга узып угыл табачак һәм аны рухи мәгънәдә Алла улы дип атаячаклар дигән Ишагия. Михей пәйгамбәр Мәсихнең Вифлеемдә туачагын алдан күреп әйтә. Зәкәрия пәйгамбәр Мәсихнең Иерусалимга ишәккә атланып керәчәген һәм шәкерте Яһудның Мәсихка хыянат итеп, аны сатачагын пәйгамбәрлек итә. Ишагия пәйгамбәр Мәсих турында пәйгамбәрлек итеп, Аллаһ Тәгаләнең сайланганы ярлыларга сөйүнечле хәбәр китерәчәк, йөрәкләре сызлаган кешеләрне дәвалаячак, әсирләргә азатлык бирәчәк, аңа ышанганнарга коткарылу вакыты җиткәнне игълан итәчәк ди. Кем булган ул Мәсих? Беренче гасырда Гайса исемле пәйгамбәр яшәгән. Кайберәүләр ул борынгы пәйгамбәрләр әйтеп калдырган зат булган диләр. Бу чынлап та шулаймы? Мәсих турында пәйгамбәрләр алдан күреп әйткән билгеләр үтәлгәнме Гайсаның тормышында? Гайса ул пәйгамбәр генә булганмы? Сез бу фильмда аның изге китапта язылган шахид хикаяләренә нигезләнгән тормыш тарихын күрерсез. Гайса ролен актер уйный. Актер моңа лайык булмаса да, бу фильм без Гайсаның тормышын яхшырак аңлап, үзебезгә тиешле нәтиҗәләрне ясый алу өчен эшләнде. Изге китапта язылганча, Гайса Мәсих туганчы күп еллар элек үк Ишагия пәйгамбәр алдан әйткән. Гыйфәтле кыз карнына бала кабул итәчәк һәм ир бала табачак. Сезнең игътибарга тәкъдим ителгән вакыйгаларның барышы тулысынча Инҗилдән алынган. Яһуд илендә бөек Херод патшалык иткәндә, Насарада яшәгән Мәрьям исемле гыйфәтле кыз янына Аллаһ Тәгалә Җабраил фәрештәне җибәргән. Корыкма, Мәрьям, Аллаһы сиңа мәрхәмәт күрсәтте. Авырга узарсың һәм ир бала табарсың. Аңа Гайса дигән исем кушарсың. Ничек шулай була ала? Мин бит әле кыз бала. Сиңа изге рух иңәр һәм Аллаһы Тәгаләнең кодрәте төшәр. Шуңа күрә ул бала изге булыр һәм Алла улы дип аталар. Шуннан Мәрьям өлкән яшендә балага узган Элисабет янына китте. Элисабет! Мәрьям! Сеңлем минем! Син иң мөбарәк хатын кыз, балаң да фатихалы. Синең тавышың ишетелүгә карнымдагы балам тибенеп куйды. Җаным Раббыны олылый. Рухым коткаручы Алламны уйлап шатлана. Мине барлык буыннар бәхетле дип атарлар. Насара халкы, тыңлагыз! Август Кайсар тарафыннан Рим империясендәге бар кешеләрне исемлеккә теркәргә дигән буйрык бирелде. Һәр кеше
ата-бабалары туган урынга барып, теркәлергә тиеш. Шуннан Мәрьям ярешелгән кеше Йосыф белән исемлеккә теркәлү өчен Яһудидәге Бәйтлехем шәһәренә килде. Мәрьям авырлы иде. Кунакханәләрдә урын булмаганга күрә алар гади бер абзарга урнаштылар. Ул якларда сарык көтеп йөргән көтүчеләр бар иде. Төнне алар каршына изге фәрештә инде, һәм алар булган урын Алланың даныннан балкып китте. Бүген Давыд шәһәрендә коткаручы туды. Ул Мәсих, Раббы. Яңа туган баланы күрер өчен көтүчеләр шунда ашыктылар. Һәм коткаручының тууы турындагы хәерле хәбәрне беренче булып алар тараттылар. Канун буенча 8нче көнне баланы сөннәткә утырттылар һәм аңа Гайса дигән исем куштылар. Раббы алдына китерү өчен Гайсаны Иерусалимга алып килделәр. Анда аларга Шимон атлы карт очрады. Ул тәкъвә кеше иде. Изге рухтан ул Мәсихне күрмичә үлмәячәксең дигән вәгъдә алган булган. Хәзер инде Раббым биргән вәгъдәң буенча кулыңны иминлек белән җибәрәсең. Инде менә коткаручыны күрдем. Аны Алла үзе сайлаган. Эмин булыгыз, балалар. Канун буенча барсында башкаргач, алар Иерусалимнан Насарага кайттылар. Гайса 12 яшьтә вакытта аны да үзләре белән алып, алар гадәттәгечә Иерусалимга коткарылу бәйрәменә бардылар. Бәйрәмнән соң малай үзләре белән дип уйлап өйләренә кайтып киттеләр. Гайса Иерусалимда калды. Алар аны 3 көннән соң Алла йортында таптылар. Ул канун укытучылары арасында утыра иде. Кем малайы бу? Каралы нинди сораулар бирә? Насарадан ул. Безнең белән кайта дип уйладык. Гафу итегез аны зинһар. Гайсаны ишеткәннәр барсы да аның тирән гакылына, җавапларына хайран калдылар. Улым, нишләп безнең белән шулай эшләдең? Без әтиең белән сине эзләдек. Бик борчылдык. Сез мине нигә эзләдегез? Атам йортында булырга тиешлегемне әллә белмәдегезме? Гайса алар белән бергә Насарага кайтты. Ул үсте, акыл җыйды, Аллага да, кешеләргә дә илтифатлы булды. Тиберий Кайсар 15-нче елын идарә иткәндә, Яһудида Понтий Пилат идарә кылганда, Галилей башында Херод, баш руханилар хан белән Каяф булганда, чүлдә яшәгән Закария улы Яхьяга Алладан сүз булды. Һәм ул Урдун елгасы тирәсенә җыелганнарны тәүбә итәргә һәм тәүбә итүләрен раслап суга чумдырылырга өндәп йөрде. Тәүбә итегез! Аллаһы Тәгалә гөнаһларыгызны кичерер. Ишагия пәйгамбәрнең китабында язылганча, чүлдә кычкырган тавыш ишетелә. Раббыбызга юл әзерләгез. Аңа сукмакларны турайтыгыз. Һәрбер үзән тутырылсын.
Her tau kalkuluk jir bilen tigiz bolsun. Burmalı yollar turaytılsın. Sikel telileri tigizlensin. Hem barlı kişiler Allah'ın kutkarıvın kurerler. Bizga ne ishlarga Ey siz yılan yürürleri! Nishlov bizni tilaysan? Әйе, нишлексең? Kimning kulmagi? İkov, birsin bir kulmagida. Yuqa bir. Rizig'ing bo'lsa, bo'lish. Ustoz, biz solim jiyuvchilar, biz nishlik? Tiyishindən artığın talab etməgiz. Biz harbiy kishilar. Bizga ishlarga. Bir kimdən də kishlab, yanab aybir almağız. Xizmət haqqınızdan qanağat bulığız. Birovga da yala, yoqmağız. Aytali, senmi? Masih. Min sizni suğa shumdiram. Әмма миннән күпкә құдіретлерәк bir zat килә. Мин аның аяк киемен шишәргә дә лайыклы түгелмен. Ул сезне изге рухка һәм утка шумдырыр. Ул сугарылган ашлыкны кулындагы көрәк белән җилгәрер. Будайын айырып ашлык бурасына салыр. Әкибәген сүннә сутта яндырыр. Изге рух жисем булып күгәрчен рәвешендә Гайсәгә инде. Күкләрдән син минем сөекле улым, синдә минем куанычым дигән тавыш ишетелде. Үзенең хезмәтен башлаганда Гайсәгә 30 яшьләр чамасы иде. Изге рух аны чүлгә алып китте. Гайса анда 40 көн буена иблис вәсвәсәсе астында булды. Бер нәрсә дә ашамады. Соңгы көннәрендә ул бик ачыкты. İblis аңа әйтте. Әгәр син Алла улы булсаң, бу таш ипигә әйләнсен дип әйт. Изге язмада кеше икмәк белән генә түгел, Алла сүзе белән дә яшәр дип язылган. Шуннан соң Иблис Гайсәне биеклеккә алып менде һәм мизгел эчендә барлык патшалыкларны күрсәтте. Буларның барысы өстеннән хакимлекне дә, аларның даннарын да сиңа бирермен. Чөнки алар миңа бирелгән, һәм мин аларны кемгә теләсәм, шуңа бирә алам. Миңа табынсаң, барысы да синеке булыр. Раббы Аллаңа табын, аңа гына хезмәт ит, диелгән изге язмада. Шуннан соң Иблис Гайсәне Иерусалимга алып килеп, Алла йортының иң бөек урынына бастырды. Әгәр син Алла улы булсаң, шушы урыннан аска сикер. Язмада үзенең фәрештәләренә сине сакларга әмер бирер. Сине күтәреп алырлар. Аякларың ташка дарынмас дип язылган бит. Изге язмада Рабб Аллаңны сынама дип язылган.
Һәм Гайса үзе үскән шәһәргә Насарага кайтты. Нихәл? Исәнме? Шимбә көнне Гайса гадәтенчә гыйбадәтханәгә керде. Аннан Ишәгыя пәйгамбәрнең язмасын укуын сорадылар. Миндә Раббының рухы. Ул мине фәкыйрьләргә яхшы хәбәрне җиткерергә, әсирләргә азатлык, сукырларга күрә башлауны игълан итәргә, җәберләнгәннәрне иреккә чыгарырга, Раббының шәфкать күрсәтә торган йылын хәбәр итәргә җибәрде. Әйбәт сөйли. Сез бу сүзләрне тыңлаганда, монда язылганнар үтәлде. Нәрсә үтәлде? Моны фақат Мәсих кына тормышка ашыра ала. Ничек инде? Әлбәттә сез табиб үзеңне сауыктыр, дигән мәкальне әйтерсез миңа. Капернаумда кылган эшләреңне без ишеттек. Монда үз шәһәрендә дә шуларны эшләп диярсез. Сезгә хак сүз әйтәм. Бер пәйгамбәрне дә үз илендә кабул итмиләр. Бу сүзләрдән Гайса үзен Алла тарафыннан үз халкын коткарырга җибәрелгән Мәсих дип игълан итте. Ләкин яһүдләр аны Мәсих дип кабул итмәделәр. Гайсаны кыядан төртеп төшерергә булдылар. Әмма Гайса алар арасыннан узып, үз юлы белән китеп барды. Шуннан соң ул Галилеяның Капернаум шәһәренә килде. Басып алучы римлыларның изүе моңарчы булмаган дәрәҗәдә көчәйгән. Кешеләр Мәсихнең килүен һәм бу газаплардан коткаруын көткәннәр. Иминлек сиңа. Сиңа да, остаз. Кимәңә утырырга ярыймы, Шимон? Әлбәттә. Ул әллә безне ташлап китергә җыенамы? Гайса, китмә зинһар. Өйрәт безне. Сөйлә безгә, Гайса. Ике кеше дуга кылырга Алла йортына кергән. Берсе диндар кеше, икенчесе салым җыючы булган. Читтәрәк торган диндар кеше булай дип дуга кылган. Аллам, башкалар кебек юлбасар да, алдакчы да, зина кылучы да булмауыма мең рәхмәт укыйм. Шушы салымчы кебек булмавым өчен дә рәхмәт сиңа. Мин бит ураза тотам. Табышымның уннан берен сиңа бирәм. Салым җыючы исә арттарак торган, күзләрен күтәреп карарга да батырчылык итмәгән. Мин гөнаһыңа мәрхәмәтле бул, Аллам, дигән ул күкрәгенә суга-суга. Сезгә әйтәм, Алла диндар кешене түгел, ә салымчыны күбрәк аклаган. Чөнки үзен үзе күтәрүче һәркем түбәнсетелер, ә үзен түбән куючы күтәрелер. Шимон, тирәнгәрәк кирегез дә. Дусларың белән җәтмәләрегезне салыгыз. Остаз, без төн буе тырыштык. Берни дә эләкмәде.
sen qo'shasing ekan. Jatmani sova. Yakub! Yaxya! Yaxya, Yakub, kelingіз bunda bizga yordam etiniz hali. Kelir edik tabii. Yüzümüzün de iş ko'p ben. Rabbi qoldir meni. Men gunohli kishi. Qo'rqma, bugundan menim yonga kishilar olib kelirsin. Menim yonga keligiz, so'zlarimni tinglag'iz, ham jonig'iz esan bo'lar. Allohni izlagiz. Chunki yana topib bo'la. Onu chaqirg'iz. Ul hozir yaqin. Gunohli kishi buzuq yo'lindan, zakon buzuvchi niyatidan qaytsin, ham Allohga toba burilsin. Alloh ul shafqatli. Bar gunohlaringizni yorliqar, ham siz tinchlik, quvonch toparsiz. Ana ul kelar. G'aysa, qizim ularga yota zinhor. Kilsana bizga. Ona 12 gina yaş bitali. Yordam et, zinhor uchun. Tinglali. G'aysa, Qizim o'ldi. Mashaqqatlama ustozni. Qo'rqma. Ishong'ina, tirilir qizim. Жыламағыз. Ол өлмәгән, йоклыгына ул. Балам, тұр. Ашарына бирегез. Bu хәлне берәүгә дә сөйләмәгез. Шуннан соң Гайса шәһәр капкасы янында утыручы Леви атлы салым җыючыны күрде. Миңа ияр.
Шул көннәрдә Гайса дуа кылырга дип тауга менде һәм төн буе Аллага дуа кылды. Көн тугай шәкертләре арасыннан 12-сен сайлап алды һәм аларны рәсүлләр, ягъни илчеләр дип атады. Үзе Петр дип атаган Шимонны, аның инесе Андрийны, Якубны, Яхьяны, Филиппны, Бартоломайны, Маттайны, Томны, Халфа улы Якубны, көрәшүче кушаматлы Шимонны, Якуб улы Яһүдне һәм хыянәт итәчәк Яһүд Искариотны. Фәкыйрьләр, сез бәхетле, чөнки Алла патшалыгы сезнеке. Карыннар ачлар бәхетле, чөнки туйначаксыз. Җылаучылар бәхетле, чөнки көләчәксез. Кешеләр сезгә адам улы өчен нәфрәт тотканда, куганда, хурлаганда, кабул итмәгәндә сез бәхетле. Шулай булганда шатланып биегез, чөнки күкләрдә әҗрегез зур булыр. Аларның аталары да пәйгамбәрләр белән шулай эшләгәннәр. 16, 17, 18, 19, 20. Минем бүтән юк. Ничек инде бүтән юк? Бүген бай булганнарга кайгы. Җитәрлек юандыгыз. Ул бай булырга теләми. Шүләр ул. Бүген көлгәннәргә кайгы килер, чөнки тиздән җыларсыз. Сезне бар кешеләрдә мактый икән, кайгы сезгә. Чөнки аталары да ялган пәйгамбәрләрне шулай мактаганнар. Тыңлаучыларга әйтәм, дошманыңны ярат. Үзегезгә нәфрәт тотучыларга яхшылык эшләгез. Рәнҗетүче өчен дуа кылыгыз. Бер яңагыңа суккан кешегә икенче яңагыңны да куй. Үз киемеңне тартып алган кешегә күлмәгеңне дә бир. Сораучыны һич тә буш итмә. Әйбереңне тартып алсалар, аны кире сорап алма. Үзегезгә теләмәгәнне башкаларга эшләмәгез. Үзегезне яратучыларны гына яратсагыз, сезгә нәрсә өчен рәхмәт әйтергә? Гынахлылар да шулай эшли. Үзегезгә яхшылык кылучыга гына яхшылык кылсагыз, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Гынахлылар да шулай эшли. Ничек ул аңа кагылырга җөрьәт итә? Ничек ул аңа дәш ала? Җир кандыргыч.
Yo'q. Düşmanınızı yaratığız. Buruşqa berganni kiri ümid yetməgiz. Şulay işləsəgiz əcrigiz zor bulur. Həm Allah'ın balaları bulursiz. Çünki ol yaxşılarga da yavuzlarga da mihribanlı. Atağız kibik siz de mərhəmətli bulığız. G'aysa, qutqar bizni. G'ayib etməgiz, üzügizni de g'ayib etməslər. Hüküm etməgiz, üzügiz de hüküm etilməzsiz. Kişirigiz, üzügiz de kişirilirsiz. Olib bar bizni G'aysa. Birigiz, hem üzügizge de birilir. Köpmü birsəgiz, sizge de şulay birilir. Soqır alıp barala mı? Alar ikisi de şıqırga yığılıp düşmezler mi? Nişik yakının közündeki şüpni kuresin, öz közündeki büreneni sizmisin. Olib bar bizni ustoz. Robbi, bizning bilan bo'l. Ustozimiz seni topgan ana baxtlidir. Allah sizin tınlavşılar, hemen ötevşiler, bəxtli. Onun kim ikanin bilesim kile. Sen onu Mesih deb o'ylaysizmi? Hem bu dindar kişi Gaysani tışkı aşka çakırdı. Yegiz balalar barıgız bar, çağağız. Ye, bala şağa şayaragagına bulsun indi ol. Ol nishli bunda? Bilmeyim. Nerse işliyor? Bu xotin qizning kim ekanin, onun nindi yoziqli ekanin. Şınlap da peygamber bulsa biler idi. Onun kimligini biləm Şimon. İndi hazır tınla. Buruşqa akşa alğan iki kişi bulğan. Birisi 500 kümüştenke, ikincisi 50'ni. Tip buruşların tülü almağına göre əcətçalarını kişirə. Qaysısı onu nığıraq yaratırsın? Min köbürək kişirilganidir deb faraz qilam. Sen haqlı. Görəsin məni. Yine kilgeç ayak yorga su da vermedin. Ol көз yaşları bilen yudu. Şeşleri bilen sürttü. Sen beni selamlap öpmedin de. Ol bir üzlüksüz ayaklarımni übe. Sen benim başıma may sürtmedin. Ol ayaklarıma isli may sürttü. Ne sebepten? Çünkü gınaqsı kübiydi. Hem olar kişirildi. Şuna göre adanın mehabbeti zor. Az kişirilgen az yarata da. Günahların kişirildi. Şanun kutkardı seni. Şundan sonra ise Allah patşalığı hakkındaki yaxşı xəbərini söylep verdi. Yavuz ruhlardan hem avrulardan savıqtırılgan xatın kızlarının bir neşəsi Magdalla Meryem, Herod yurtunda ileri itişi Xuzas xatını Yohanna, Susanna da onun bilen yürüdü.
туганының хатынын хатынлыкка алуын һәм башка явызлыкларын гаепләп чыкканга күрә, Хирод патша Яхьяны зинданга утыртты. Без Наин коласына кергәндә, мәйет алып чыгалар иде. Тол хатынның бердән бер улы үлгән икән. Хатынны күреп, Гайса аны бик кызганды. Табутка кулын тидереп, "Егет, тур" диде. Үлгән егет турып утырды һәм Гайса аны анасына кайтарып бирде. Сора әле, аннан килергә тиеш булган зат улмы? Башка берәүне көтикме? Ustaz. Ustaz. Безне Яхья пәйгамбәр җибәрде. Килергә тиеш булган зат синме? Яки башка берәүне көтикме? Кайт аңа күргәнеңне, ишеткәнеңне сөйлә. Сукырлар күрә, үлеләр терелә. Минем турыда шикләнмәүче кеше бәхетле. Әти, күтәр әле мине. Менә әйдә. Хәзер күрәсеңме? Әйе, Гайса чыга. Шәшүче орлык шәшәргә чыккан. Орлыкларның кайберләре юл буена төшкән һәм тапталган. Аларны кошлар чүпләп бетергән. Ташлы туфракка төшкәннәре. Тишелеп чыксалар да дым булмаганлыктан кибеп беткәннәр. Кайберләре чытырманлык арасына төшкән. Чытырманлык аларны басып киткән. Башкалары яхшы җиргә төшкән һәм тишелеп чыгып 100 тапкыр артыграк уңыш китергән. Ustaz, ни өчен син халыкка гел мәсәл белән сөйлисең? Алла патшалыгының серләрен белү сезгә насыйп ителгән. Караганда күрмәсеннәр, тыңлаганда төшенмәсеннәр өчен башкаларга мәсәлләр белән сөйлим. Мәсәлнең мәгънәсе менә шундый. Орлыклар Алла сүзе. Орлыкларның юл буена төшүе. Кешеләр сүзне ишетә, әмма иблис алар котылмасын өчен ул сүзне урлый. Шәшелгән орлыкларның уңдарышсыз ташлы туфракка төшүе исә сүзне шатланып кабул итәләр. Тик аларның тамырлары юк. Һәм ышанулары кыска вакытлы. Сынау вакытында алар чигенәләр. Чытырманлыкка төшкәннәре сүзне ишетәләр. Ләкин тормыш мәшәкатьләре, байлык һәм ләззәтләр аларны басып китә. Һәм җимешләре өлгермей. Яхшы туфракка төшүе. Сүзне ишетеп ихластан һәм яхшы күңел белән ул сүзне тотучы кешеләр. Алар түземлектә җимеш бирәләр. Шәмне яндыргач савыт белән капламыйлар. Сәк астына да куймыйлар. Шәмне шәмдәлгә утырталар. Шулай булганда керүчеләргә якты була. Чөнки күренми кала торган бер яшерен нәрсә дә, bilinмичә ачылмыйча кала торган бер сер дә юк. Үзегезнең ничек тыңлавыгызга игътибарлы булыгыз. Чөнки кемнең бар аңа тагын да бирелер. Ә кемнең юк, андый кешенең бар дип уйлаганы да тартып алыныр. Ustaz, анаң туганнарың сине күрергә телиләр. Алар тышта торалар. Анам һәм туганнарым Алла сүзен тыңлаучылар. Аны үтәүчеләр.
Шулай бер көнне Гайса шәкертләре белән көймәгә утырды. Күлнең аръягына йөзик диде ул, һәм алар кузгалдылар. Көймәдә барганда Гайса йоклап китте. Ustazım! Uyan! Dilme cimrine! Hele kulağımız değil! Dulhanlar bilgilenmişler, vatanımız kurtarmışlar ustaz! Kurtuldu! İmanınız fayda. Алар Галилей өлкәсенә каршы күлнең икенче ягына урнашкан Гарәсә җиренә килеп җиттеләр. Гайса, Аллаһның улы. Сиңа бездән ни кирәк? Үтенәм синнән. Газаплама. Исемең ничек? Аскар. Үтенәбез. Раббы, безне укыңа җибәрмә. Дуңгыз көтүенә. Җибәр безне. Зинһар, Гайса. Эй! Кая? Туктагыз! Туктагыз! Җеннәр ул кешедән чыгып дуңгызлар эченә керделәр. Туктагыз! Югал моннан! Син сихерче! Югал! Кит безнең җирдән! Югалыгыз! Барыгыз да югалыгыз моннан! Кая барсаң да артыңнан барырмын. Зинһар, рөхсәт ит. Өеңә кайт. Алланың эше турында сөйлә. Гайса шәкертләре белән Бәйт-Сәйдә шәһәренә китте. Гайсаның кая киткәнлеген белеп, халык аның артыннан барды. Көн кичкә ауыша башлагач, Петер әйтте. Ustaz,
халыкны тарат. Якын тирәдәге утарларга, авылларга барып, үзләренә ризык эзләсеннәр. Монда бит кеше йөрми торган урын. Аларга ашарга сез бирегез. Безнең 5 икмәк тә 2 балык кына бит. Шушы икмәкне биргән Аллаһ Тәгаләгә, бар галәмнең хуҗасына шөкранә кылам. Гаҗәеп хәл. Халык мине кем дип белә? Кемдер шумдыручы Яхьяны. Башкалары исә Ильяс. Ә кайберләре борынгы пәйгамбәрләрнең берсе терелгән диләр. Ә сез мине кем дип беләсез? Син Алланың Мәсихе. Бу турыда сөйләмәгез. Адам улы газап чигәргә, кире кагылырга, үтерелергә һәм 3нче көнне терелеп торырга тиеш. Я, кем минем белән бара? Мин барырмын, устаз. Ләкин башта гаиләм белән саубуллашырга рөхсәт ит. Җир сөргәндә артына борылып караган кеше Алла патшалыгы өчен ышанычлы түгел. Миңа яручы кеше үз-үзеннән баш тартсын. Һәр көн үзенең хачын алып миңа ярсын. Чөнки кем тормышын сакларга тели, аны югалтыр. Ә кем тормышын минем хакка югалта, аны саклап калыр. Үзен һәлак итә икән, бөтен дөньяны үзенеке итүдән кешегә ни файда? Кем миннән һәм минем сүзләремнән гарьләнә? Адам улы да атасының даны белән балкып килгәндә, ул кешедән гарьләнер. Сезгә шуны әйтәм. Кайберләрегез Алла патшалыгын күрмичә торып үлмәячәк. Шушы сүзләрне сөйләгәннән соң 8 көн чамасы үткәч, Петрны, Яхьяны һәм Якубны үзе белән алып, Гайса дуга кылырга дип тауга менде.
Гыйбадат кылган вакытта аның йөзе үзгәрде, киеме ялтырап торган ак төскә керде. Шул вакыт Муса белән Ильяс пәйгамбәр пайда булды. Син Алла теләгәнне башкарырсың. Син Иерусалимда үләрсең. Алар киткәндә Петр Гайсага әйтте. Ustaz, монда булуыбыз яхшы. 3 чатыр кырыйк. Берсе сиңа, Петр әйтеп тә бетермәде, аларны бер болыт капылап алды. Болыт эчендә калган шәкертләр курыктылар. Болыттан бу минем сайланган улым, аны тыңлагыз дигән сүзләр ишетелде. Ustaz, ялварып сорыйм синнән. Зинһар ярдәм ит. Ул минем бердән бер улым. Шәкертләреннән ярдәм сорадым. Булдыра алмадылар. Әй имансыз һәм бузык буын. Сезнең янда күпме булып, күпме түзәргә тиешмен. Алып кил улыңны. Бөтенләй савыкты. Шак каткыч хәл. Ustaz, дуга кылырга өйрәт безне. Сез булай итеп дуга кылыгыз, атабыз. Исемең изге дип иqrar ителсен. Патшалыгың килсен, безгә көн сайын көндәлек ризыгыбызны бир. Без дә явызларны кичергән кебек безнең гынахларыбызны кичер. Безне коткыга дучар итмә, явызлыктан сакла. Сорагыз, бирелер. Эзләгез, һәм табарсыз. Шакыгыз, һәм ишекләр ачылыр. Чөнки һәр сораган алмый калмый. Эзләгән таба, шакучыга ачалар. Кайсы ата балык сораган улына жылан, ипи сораганда таш бирер. Шулай итеп, явыз кеше булып та, балаларыгызга яхшы нәрсәләр бирәсез икән,
Көктәге ата һич шиксез үзеннән сораучыларга изге рухны бирер. Шуңа күрә тормышыгызда нәрсә ашарбыз дип, нәрсә киярбез дип кайгырмагыз. Чөнки җан ризыктан, тән киемнән мөһимрәк. Кошларга карагыз. Алар чәчмиләр дә, шулай ук урмыйлар да. Алла аларны туендыра. Сез бит кошларга караганда кадерлерәк. Үзегез кайгыртып кайсыгыз? Үз гомерен зайтала. Кичкенәсен булдыра алмыйсыз икән. Ник башкасын кайгыртасыз? Чәчәкләр ничек үсә? Карагыз. Алар эшләми, ирләми. Ләкин хәтта данлыклы Сөләйман патша да алар кебек киенмәгән. Әй, сез, аз иманлылар, Алла иртәгә юкка чыгачак үләнне шулай зиннәтле итеп киендерә икән. Сезне киендермәсме? Иманыбызны арттыр. Сезнең гаршит сурлыгы кадәр генә иманыгыз булса, бу агачка тамырың белән кубып диңгезгә күчеп утыр дисәгез тыңнар иде. Вәсвәсәләр килер, әмма аларны алып килүче кешегә кайгы. Кичкенәләрнең берсен гөнаһка төшергәнче, муйнына таш асып диңгезгә ташласалар, аның өчен яхшырак булыр иде. Алла патшалыгы нинди ул? Алла патшалыгы бакчага утырткан гарчит сурлыгына охшаган ул. Ул исә агач була һәм аның ботакларына кошлар оя коралар. Нәрсә сөйлисең ул, аңламыйм мин. Нигә әле сез салым җыючылар, гөнаһлылар белән ашап утырасыз? Табиб сәламәт кешеләргә түгел, авыруларга кирәк. Мин тәкъваларны түгел, гөнаһлыларны тәүбәгә чакырырга килдем. Ничек анда Алла патшалыгында тагын сөйләле? Курыкмагыз, сөеклеләрем. Атагыз сезгә патшалыкны бирергә булды. Милкегезне сатыгыз да ярылларга садака өләшегез. Үзегезгә тузмый торган янчыклар булдырыгыз. Күктә юкка чыкмый торган хәзинә туплагыз. Анда карак та тия алмас, кия дә төшмәс. Хәзинәгез кайда, күңелегез дә шунда булыр. Апа, авыруңнан азат ителдем. Күрегез әле, савықты, дірілді, ғажап, мағжиза. Дан, сиңа Раббым. 8 ел, Аллам сакласын үзеңне. Эшләү өчен 6 көн бирелгән. Саугырга шуларның берсендә килегез, шимбә түгел. 200леләр. Һәр кайсыгыз шимбә көнне ишәген яки үгезен су эчерергә алып бармыймыни? 18 ел шайтан кулында интеккән Ибраһим кызы шул бугаудан шимбә көнне азат ителергә тиеш түгел идемени?
Игелекле остаз, мәңгелек тормышка ия булу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Игелекле дисеңме? Бер Алла гына игелекле. Әмерләрне беләсең. Анда язылган уйнашлык кылма, кеше үтермә, урлама, ялган шаһид булма. Ата-анаңны хөрмәт ит. Мин буларның барысын да яшьтән үк үтәп килдем. Тагын бер нәрсә җитешми сиңа. Нәрсәң бар, сат һәм фәкыйрьләргә өләш. Күктәге хәзинәгә ия булырсың. Һәм миңа яр. Мин бит сәүдәгәр, мин бай. Байлыгы булганнарга Алла патшалыгына керү кыен. Бай кешегә Алла патшалыгына керүгә караганда, диягә энә күзеннән үтү җиңелрәк. Кем генә котылырсың? Кеше эшли алмаганны Алла башкара ала. Кайчан урнашыр Алла патшалыгы? Алла патшалыгы күзгә күренеп урнашмас. Бер кемдә монда яки тегендә димәс. Чөнки ул сезнең күңелегездә. Килер көннәр Адам улының бер генә көнен булса да күрергә теләрсез. Тик күрә алмассыз. Адам улы үз көнендә күкнең икенче читенә тикле ялтырап киткән яшен кебек булачак. Әмма ул башта газап чигәргә һәм кире кагылырга тиеш. Күкләр һәм җир юкка чыкканда да Алла канунының бер генә сызыгы да үзгәрмәс. Күп пәйгамбәрләр һәм патшалар сез күргәнне күргә теләделәр, күрмәделәр. Ишетергә теләделәр, ишетмәделәр. Без нишлик соң? Китап нәрсә ди? Аны ничек аңлыйсыз? Бар күңелең белән, бар җаның, бар көчең, бар гакылың белән Аллаһны ярат. Якыныңны да үзеңне яраткан кебек ярат. Әйе, шулай итсәң яшәрсең. Якының кем? Солдатлар түгел инде. Кайсар кемсең? Бер кеше Иерусалимнан Әрихага барганда, юлбасарларга эләгә. Кыйнап үлем хәлендә калдыралар аны. Үтеп барган бер рухани аны күрсә дә туктамый. Левелида узып барышлый бу кешене күргән, тик юлның икенче ягына чыгып киткән. Бер Самария исә шул ук юлдан үтеп барганда, бу кешегә тап булган, аны күреп бик кызганган. Янына килеп, яраларын шәраб белән юып, зәйтүн май сөртеп бәйләгән. Үзенең ишәгенә утыртып, кунак йортына алып килгән, аның турында кайгырткан. Икенче көнне киткәндә йорт хуҗасына 2 динар биргән. Аның турында кайгырт, әгәр күбрәк сарыф итсәң, әйләнеп кайткач түләрмен дигән. Шушы 3 кешенең кайсысы синеңчә ул кешенең якыны була? Аңа шәфкать күрсәткәне. Син дә шулай эшлә. Балаларга минем янга килергә ирек бирегез, тыймагыз. Алла патшалыгы шундыйларныкы. Хагын әйтәм. Алла патшалыгын балалар кебек кабул итмәүче анда керә алмый. Минем хакка балаларны кабул итүче, мине һәм мине җибәрүчене кабул итә. Чөнки иң кичкенәгез иң улыгыз. Эй, кем килә анда? Нәрсә булды? Әле генә насаралы Гайса узды. Гайса!
G'aysa! Davut uli! Qizg'an meni! Mindan narsa tilaysan sen? Ko'zlarim ko'rsa edi. Oshil. Ishonuving ko'zingni ochdi. Men ko'ram. Borimda ko'ram. Ko'ram bit men hozir. G'aysa Yerusalimga ketdi ham uni har qayda ko'p xalq qarshiladi. Kishilar ondan qutuluv turida silavin, Alloh podsholig'i haqida anglatuv o'tindilar. Janobat bu kishi chindan da payg'ambar. Robbi, qutqar! Qutqar bizni! Allohga shukr! Haq yo'lni ko'rsat bizga. Xalq G'aysani ustoz ham qutqaruvchi etib qabul etdi. Arixada zakayotli solim jiyushining G'aysani shunday ko'rasi keldi. U hatto uni yaxshiroq ko'rish uchun Solim jiyushi. og'ash boshina minib o'tirdi. Zakay, tush tezroq. Bugun men senga qo'noqqa kelam. Menga? Kim ona qo'noqqa borsin? G'aysani Zakay qo'yan bila. Tingлагыз. Hozir men boylig'imning yartisin ulasham. Birarsin aldagan bo'lsam, аңа 4 topqir ortiqroq berirman. Ko'zlarime ishonmayman. Jig'anin ulashuvchi, solimchi, shoqqatqish. Bugun bu yurtqa qutuluv keldi. Chunki ул да Ibrohim naslindən. Адам uli yo'qolganni tobarga qutqarırga keldi. Tingлагыз. Biz Yerusalimga barabız. Анда Алла улы турында әйткәннәр тормышка ашар. Аны мәҗүсиләр кулына бирерләр, мыскыл итәрләр. Аннан көләрләр, мәсхәрәләп төкерерләр, кыйнарлар. Һәм ахырда үтерерләр. Ләкин 3нче көнне ул тереләчәк. G'aysa kishilik gunohlari uchun o'tirilashagin bilsa da Yerusalimga ketgan. Yo'lda ko'p kishilar uni qarshi olirga chiqqan, quvonganlar, uni podsho deb ataganlar. Ustoz, şagirdlaringga ayt, qishqirmasinlar. Sizga shuni aytam, alar tinsalar, toshlar qishqira boshlarlar. Podshoga don, hurmat!
Гайса Иерусалимга якынлашты һәм аны күргәч, ул елап җибәрде. Әгәр син шушы көндә тынычлыгың өчен нәрсә кирәген белсәң иде. Ләкин әлегә бу сиңа сер булып кала. Шундый көн килер, душманнарың сине чокырлар казып чолгап алырлар. Һәм сине һәр тарафтан кысрыкларлар, җимерерләр, үтерерләр, таш өстендә таш та калдырмаслар, чөнки яныңа Алла килгән вакытны белмәдең. Ул көннәрдә Иерусалимдагы Алла йорты гыйбадәт йортына түгел, ә күбрәк сәүдә йортына охшый иде. Beş, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Минем йортым гыйбадәт йорты дип язылган. Ә сез аны юлбасарлар уясына әйләндердегез. Минем маллар янына йөгерә! Тукта! Тукта! Сакчылар кайда? Сакчылар! Халык Гайсәне патша дип кабул иткәнгә, аксакаллар һәм руханилар аңа каршы чыга башладылар. Күпләр инде аны патша дип игълан иткән икән. Патша? Хәерчеләр фәхешләрнекеме? Күргән андыйларны. Алар бүген бар, иртәгә инде юк. Ялгышасыз. Аңа иярүчеләр көннән көн күбәя бара. Халык аңа ышана. Патша дип ышана? Мин сезне кисәтеп куям. Мондый тәртип бузу туктатылмаса, сез җавап бирәчәксез. Бәлки ул хаклыдыр. Галиләялне туктатырга кирәк. Руханилар һәм аксакаллар аны үтерергә теләделәр. Ләкин моны ничек эшләргә белмәделәр. Чөнки халык аны ярата иде. Бер вакыт Алла йортында Гайса фәкыйрь тол хатынның 2 бакыр тәңкә салганын күрде. Аз гына инде. Нишләп шулай аз? Сезгә әйтәм. Бу хатын барсыннан да күбрәк бирде. Чөнки башкалар үзләреннән артканын гына бирделәр. Ә ул фәкыйрь булса да ашарына дигәнен бирде. Җавап бир. Шулай дип әйтергә ни хакың бар? Кем хукук бирде сиңа? Ә шундыр хукукын. Яхьяга кем бирде? Аллаһ Тәгаләме яки кешеме? Нәрсә әйтик соң? Аллаһдан дип әйтсәк, ник соң Яхьяга ышанмадыгыз дияр? Кешедән дисәк, халык безне кыйнап үтерәчәк. Алар бит Яхьяны пигамбәр дип уйлыйлар. Кем хукук бирүен белмибез. Алайса мин дә нинди хакым барын әйтмим сезгә. Бер кеше йөзем бакчасы утырткан. Аны арендага биреп, озакка чит җирләргә киткән. Ә уңыш җыяр вакыт җиткәч, үзенә дигән өлешен
беріп жибәрсіннәр деп құлын жибәргән. Ләкин тегеләр құлны қыйнап буш жибәргәннәр. Ул икенче құлын жибәргән. Тегеләр аны да қыйнап һәм мәсхәрәләп бер нәрсәсез жибәргәннәр. Ул өченче құлын да жибәргән. Ләкин аны да яралап қуып шығарганнар. Шуннан бақша хуҗасы инде нишләргә? Сөекле улымны жибәрим дигән. Аны хөрмәт итәрләр. Әмма йөзем үстерүчеләр аны күргәч үзара, бу варис хуҗа улы, аны үтерсәк мирасы безгә калыр дигәннәр. Аннары? Һәм аны бакчадан алып чыгып, үтергәннәр. Инде хуҗага алар белән нәрсә эшләргә кала? Ул килер, тегеләрне үтерер һәм бакчаны башкаларга бирер. Төзүчеләр яраксыз дип, кире каккан таш иң мөһим нигез ташы булды, дип язылганнар нәрсәгә карата әйтелгән? Бу таш өстенә йыгылган һәр кем шәлпәрәмә килер. Ә таш кемнең дә булса өстенә төшсә, ул аны сыттар. Ustaz, senin haq sözler söylüğünü hem riyasız buluğunu şulayık Allah yoluna hakikatka iretüğünü biliriz. Aytəli, Rim Qaysarına salım tüləv bizning işin qanununu buzu bulama. Ustoz, saq bul, o'tirtirg'a shamoli. Dinar күрсәтегез әле. Кем йөзе һәм исеме төшерелгән? Кайсарныкы! Инде шулай булгач, сез Кайсарныкын Кайсарга, Алланыкын Аллага бирегез. Ya, нәрсә әйтерсең? Тиши күмәч бәйрәме көне җитте. Коткарылу бәйрәменең бу көнендә корбан бәрәне шалынырга тиеш иде. Гайса Петр белән Яхьяны бәйрәм ашы әзерләргә җибәрде. Газап чиккәнчегә кадәр шушы бәйрәм ашын сезнең белән бергә ашарга бик теләгән идем. Алла патшалыгында ул башкарылмыйча, мин аны инде ашамаячакмын. Безгә йөзем җимешләрен бирүче Аллаһы, син бийек һәм рәхимле. Алыгыз һәм бүлешеп эчегез. Мин инде Алла патшалыгы җитмичә йөзем суын эчмәячәкмен. Безгә шушы икмәкне бирүче Аллаһы, син бийек һәм рәхимле. Бу сезнең хакка бирелә торган тәнем. Мине хәтерләп шулай эшләгез. Бу кәсә минем каным белән расланган яңа килешү билгесе. Миңа хыянат итәчәк кеше дә бу табын артында утыра. Хәер, адәм ул алдан билгеләнгән юл белән бара. Ләкин аңа хыянат итүчегә кайгы. Асла. Ничек инде? Yok.
Арагызда иң улыгыз кеше кебек. Башлык булучыгыз хезмәтче кебек булсын. Кем мөһимрәк? Өстәл артында утыручымы? Әллә аңа хезмәт күрсәтүчеме? Өстәл артында утыручы түгелме? Ә мин сезнең арагызда хезмәтче кебек. Бар сынауларымда минем белән булдыгыз. Атам миңа патшалык итү хокукын бирде. Мин дә сезгә ул хокукны бирәм. Патшалыгымда ашап эчәрсез, тәхеттә утырып, Исраилнең 12 кабиләсе өстеннән хакимлек итәрсез. Димәк, арабызда хыянәтче юк? Шимон. Иблис сезне сынарга рөхсәт алды. Бодайдан көрпәсен айырган кебек яманны яхшыдан айырырга тели. Әмма мин синең өчен иманы югалмасын. Һәм ул имандашларын ныгытсын дип дуга кылдым. Раббим, мин синең белән төрмәгә дә, үлемгә дә барырга әзермен. Питер, тыңла. Бүген әтәш кычкырганчы миннән 3 тапкыр ваз кичәчәксең. Мин сезне янчыксыз, башмаксыз җибәргәндә мохтаҗлык күрдегезме? Юк, барда җитте. Ә хәзер янчыгы булган аны үзе белән алсын. Ә кемнең юк, өс киемен сатып кылыч алсын. Чөнки язмада җинаятчылар белән тиң саналды дип язылган. Минем хакта язылганнар тормышка аша. Ustaz, монда 2 пычак бар. Җитте. Дин башлыклары бергә җыелып Гайсадан котлу юлын эзләделәр. Нәкъ шул чакта Иблис 12 рәсүлнең берсе булган Яһуд Искариотның күңеленә коткы сала. Һәм руханилар Искариот белән бер сүзгә киләләр. Гайса исә Иерусалимнан чыгып Зәйтүн тауына дуга кылырга китә. Вәсвәсәгә бирелмәс өчен дуга кылыгыз. Яһуд Искариот Гайсаны нибары 30 көмеш тәңкәгә саткан. Тиздән кешеләрнең гынахлары өчен үләсен белеп, Гайса дуга кылган. Атам, әгәр теләсәң, бу газаплар кәсәсен кире алчы. Ләкин минем ихтиярым түгел, синең ихтиярың булсын. Шул вакыт күктән бер фәрештә килеп Гайсаны ныгытты. Күңле газапланганлыктан ул айруча нык дуга кылды. Маңайыннан тирләре кан тамчылары булып тамды. Нишләп йоклыйсыз? Торыгыз. Вәсвәсәгә душар булмас өчен дуга кылыгыз.
Яһуд. Адам улын үбүң белән сатасыңмы? Rabbi, bıçak alık мәллә. Қолға алығыз аны. Туктагыз, җитәр. Бу мөгъҗиза. Юлбасарны тотарга чыккан кебек кылыч күтәреп килгәнсез. Һәр көн сезнең белән Алла йортында булдым, һәм сез кул күтәрмәдегез. Ә хәзер сезнең вакыт. Караңгылык хакимлеге. Қолға алығыз. Қарап тұрғыз. Гайсаны ишек алдына алып кирип мыскыл иттеләр, көлделәр, мәсхәрәләделәр. Мәгет, бу патша киеме. Әйт әле, минем белән нәрсә булачак? Безне дә коткарырсың микән? Бия коткаручы. Бу да Гайса белән бергә йөри иде. Минем аны күргәнем дә юк. Мин күрдем аларны. Biz senin hizmetçilerin. Рәхәтме, хөрмәт белән карыйлар бит үзегезгә. Син дә шуларның берсе бит. Юк, сез нәрсә? Қарағыз әлі, бұл кіші де Ғайса білән иде. Галилеядан улда. Ey, yermeli. Нәрсә? Ни сөйләгәнен дә аңламыйм. Гайса Петерның күзләренә карады. Шул вакыт Петер аның бүген әтәч кычкырганчы "Өч тапкыр миннән ваз кичәчәксең" дип әйткәнен исенә төшерде. Rabbim, kişer mine. Min günahlı. Günah kıldım Allah'ım, yalvarıp sırayım senden kişire kür mine. Atalarımız süzünde kirek kakkanda da kişirgensin bit. Aşulansan da alarını tüzdün. Yaratkanға келішуіңе туғырып болып қызғандың аларны мені де кешір Аллам. Kim sıktı seni? Ya, peygamber. Ayt әлі. Туктагыз. Туктагыз дейм. Шураға алып барыгыз. Atla. Гайсадан сорау алу өчен руханилар шурасын җыйдылар.
Әйт безгә. Син Мәсихме? Әгәр әйтсәм, ышанмаячаксыз. Сездән сорасам, җавап бирмәячәксез. Шушы вакыттан башлап адәм улы кодрәтле Алланың янында уң ягында утырыр. Димәк, син Алла улы? Син үзең әйтеп торасың. Шулай дип әйтергә аның ни хакы бар? Ул гаепле. Аның нәрсә әйткәнен барыбыз да ишетте. Аны Пилатка илтик. Хөкем чыгарса, Atla! Һәм Гайсаны иң кансыз Рим башлыкларының берсе булган Понтий Пилат янына алып килделәр. Шулай иртәнге сәгатьтә. Ни телисез миннән? Ул безнең халкыбызны котырта. Алла йортында гауга китереп чыгарды. Аңа нинди җәза Язаларга! Мин аны хөкем итәрлек сәбәп күрмим. Бер нинди. Ул гаепле. Кайсарга салым түләмәскә өйрәтә. Үзен Мәсих дип атый. Патша ди. Патша? Син яһүдләр патшасымы? Син әйттең. Ул Галилеядан башлады, инде монда килеп җитте. Галилеядан? Син нәрсә Галилеялымыни? Ул чакта аның белән Хирод патша шөгыльләнсен. Ул бит хәзер Иерусалимда. Илтегез янына. Кем дип атыйсың син үзеңне? Илчеләр дип кемнәрне атыйсың? Сине мөгъҗизалар кыласың икән диләр. Миңа да берне күрсәт. Патшам, ул бар халыкның акылын бутый. Үзен патша дип атый. Патша? Бума? Гали җанап. Язаларга. Пилатка илтегез. Бу аның җире. Үлемгә тартырлык бер гаебен дә тапмадым. Камчы белән соктырырга һәм җибәрергә.
Bayram hürmetine bir kişi azat itilerge tiyiş. Barapni jibar. Amana? Eyye. Jazaga tort. Barapni jiber. Qo'shqa quduqlamini. Sen, qamchilag'iz. Narsa kutasin, Pilat! Ul bit qutqaruvchi. Ul bitmasih. Bastırığız. Әмма халык Гайсаны утыруны таләп итте, һәм Пилат аны үлемгә хөкем итәргә ризалык бирде. Халык сорау белән утыручы һәм фитнәче Барапны указ нигезендә азат итте, ә Гайсаны хашка кадакларга кушты. Taralığız! Çıkın dile! Yol buyur! Yemeğe ağa! Dine! Titan'ın yanından! Dur tüm gültülü! Bas ayağına! Bas diler! Sen! Kimsin? Simon Kuriniden. Var haydi. Bovlarını şabığın. Sen! Küteri barısı! Var haydi. Git! Git! Yol biri gel! Hey, çık yoldan! Git! Seni kızganım жылыйбыз, Rabbim. Iş indi canım. İş Rabbim. Иерусалим кызлары, минем өчен жыламагыз. Үзегез өчен, балаларыгыз өчен жылагыз. Яшел агач белән шулай эшлиләр икән, курыганы белән нәрсә булыр? Allah saklasın özünü. Senin için dua kılırız. Bunda! Üteyde, tizre! Üteyde! Tizre! Hazırsin abla! Tuktamayda, orta kalma! Selken! Ütegez! Tizre! Hazırsin üt! Var!
Әйдә сузмагыз. Avlarını alınız. Atam kişir alarını. Nişlegenlerin bilmiler. Başkalarına kıtkardı. Үзен de kıtkarsın. Mesih ikensin, kutkar özünü, düş kaçtan. Үзең өчен дә мөгъҗиза кыл. Нәq изге язмада язылганча, yüzләгән еллар алдан күреп әйтелгәнчә, Гайса ике юлбасар арасына хачка кадакланды. Бу кием гади түгел, ә мөгъҗизалы. Yırtasız mı yine? Yırtasız mı? Haydi şubağa solamı. Şubağa solamı. Tutay, üzüm hadi. Hadi tutma. Ciberele. Yok. Yok. Sinna xatma. Yine çıktı. Bunlar seslemek için bulasın. Гайсаның баш очына бу Яһүдләр патшасы дигән язу кагып куйдылар. Яһүдләр патшасы булсаң, кыткар үзеңне. Әгәр син Мәсих булсаң, құткар үзеңне һәм безне. Худайдан курык, безнең җәза берүк.
Ул bir нашарлык кылмаган. Патшалыгыңа килгәч, мине исеңә ал, Гайса. Вәгъдә бирәм. Бүген үк минем белән оҗмакта булырсың. Көн уртасы иде. Кинәт кояш тотылды. Кап-караңгы булды. 3 сәгать шулай дәвам итте. Иерусалимдагы Алла йортының калын шаршавы өстән аска урталай ерылып төште. Атам! Рухымны кулыңа тапшырам. Йөзбашы буларның барсын күреп Алланы данлады. Я Аллам, ул чыннан да тақва кеше булган. Юсуф атлы шура агзасы Алладан курыкканга күрә Гайсәгә каршы булган бу эшләрдә катнашмаган. Һәм ул Пилаттан шимбә көне җиткәнче Гайсәнең гәүдәсен сорап алган. Гафу ит. Раббыбызның гәүдәсе артыннан бардык. Әлбәттә. Шимбә бит. Хәзергә китик. Атнаның беренче көнендә хатын-кызлар әзерләгән хушбуйларын алып, Гайсәнең гәүдәсен майларга дип кабергә килделәр. Кабер мәгарәсе авызын каплап торган таш читкә алып куелган иде. Эчкә кергәч, Гайсә гәүдәсенең дә юк икәнен күрделәр. Ник исәнне үлеләр арасыннан эзлисез? Ул монда юк. Ул терелде.
Исегезгә төшерегез. Ул сезгә Адам улы гөнаһлылар кулына тотып бирелергә, хашка кадакланырга һәм 3нче көндә терелеп торырга тиеш дигән иде. Ташы этелгән. Раббының гәүдәсе анда юк. Юк, Раббының гәүдәсе юк. Фәрештә, ә киемнәре? Балкып тора. Ник исәнне? Үлеләр. Арасыннан эзлисез. Диделәр безгә. Чынлап. Ышаныгыз. Бу шулай. Кабер мәгарәсе буш. Раббыбызның гәүдәсе анда юк. Син ышан безгә. Раббы Гайса үзенең 2 шәкертенә күренде, һәм алар дулкынланып бу турыда башкаларга сөйләделәр. Раббы чынлап та терелгән. Ул Шимон янына килгән. Юлда күрдек аны, ләкин танымадык. Ипи сындырганда гына таныдык. Юлда? Никуланда барган икән? Именлек сезгә. Ник каушап калдыгыз? Ни өчен күңелләрегезгә шундый шик керә? Кулларыма, аякларыма карагыз. Кагылып карагыз, бу мин. Берәкнең тәне һәм сөяге булмый, ә минем күргәнегезчә тәнем дә сөягем дә бар. Изге китапларда минем хакта язылганнар үтәлергә тиеш дип әйткәннәрем тормышка ашты. Мәсих азап чигәргә. 3нче көнне терелергә тиеш дип язылган. Иерусалимнан башлап бар халыкларга аның аркылы тәүбә итү игълан ителергә тиеш диелгән. Сез моның шаһитлары. Атам вәгъдә иткәнне сезгә җибәрермен. Ә сез күкләрдән кудрат бирелгәнче Иерусалимнан китмәгез. Күкләрдә дә, җирдә дә бөтен хакимлек миңа бирелгән. Барыгыз, җир йөзендәге барлык кешеләргә куанычлы хәбәрне җиткерегез. Ышанып һәм тәүбә кылып, чуму йоласын үткән кеше котылачак, ә ышанмаган кеше хөкем ителәчәк. Мин сезнең белән ахырга тикле булырмын. Амин. Аллаһы Тәгалә изге язмада кешелекне коткару өчен Мәсихнең җиргә киләчәген дөньяга белдерде.
Гайсаның тормышы аның бұрынғы пәйгамбәрләр сөйләгән зат булуын ачык дәлилли. Ишагыя гыйфәтле кыз авырга узып угыл табачак дип пәйгамбәрлек иткән иде. 100 еллар үткәч, Гайсаның тууы бу пәйгамбәрлекнең үтәлүе булды. Ул изге зат Аллаһ Тәгаләнең рухи улы дип аталачагы турында да белдерде изге язма. Гайсаның тормышыннан без нәкъ шуны күрәбез дә. Авыруларны сауыктырган, гөнаһларны кичергән, Аллаһ Тәгаләнең мәңгелек патшалыгында иминлек алсыннар өчен кешеләрне аның белән килештергән. Гайса кешеләр урынына аларның гөнаһлары өчен үзен курбанга китергән һәм үледән терелеп торган. Минем тормышымны миннән бер кем дә ала алмый. Мин аны үз ихтиярым белән бирәм дигән Гайса. Гайсаның тормышы пәйгамбәрләр язганның, Аллаһ Тәгаләнең изге сүзенең хак булуын исбат итте. Пәйгамбәрләр Худайның сүзләре саф, Худайның сүзләре күкләрдә мәңгелеккә расланган дигән. Гайса үзе әйткән: "Күк һәм җир юкка чыгачак, әмма минем сүзләрем юкка чыкмаячак." Гайса безгә тулы камил тормыш бирү өчен килде. Җәннәт бакчасында кешеләр Худай әйткәнчә түгел, ә үзләренчә яшәүне сайлаганга күрә Аллаһдан аерылган иделәр. Изге язмада барсы да гөнаһ кылдылар. Гөнаһ өчен җәза үлем дип язылган. Бу Аллаһ Тәгаләдән мәңгелеккә аерылган булуны, рухи үлүне аңлата. Ибраһим угылының үлемен үз өстенә алу өчен бәрәнне җибәргән сыман, Аллаһ Тәгалә Гайса Мәсихне безнең урынга үләргә дип җибәрде. Гайсаның тормышы, үлеме, үледән терелеп торуы Аллаһ һәм Аллаһыга ышанучылар арасындагы мөнәсәбәтләрне яңартты. Гайса артыннан баручыларның гөнаһлары кичерелде. Алар Аллаһ Тәгаләнең мәңгелек хөкеменнән коткарылды. Гөнаһ кыллыгыннан, гаиптән азат булу һәм чын тормыш менә нәрсә тәкъдим итә Гайса бүген һәр кешегә. Бу ниндидер дин тоту түгел, бу Гайсага ышануны аңлата. Менә мин ишек төбендә шакып торам. Кем тавышымны ишетеп ишеген ачса, мин аның янына керәчәкмен, ди Гайса. Гайсага иман китерү, Гайсага эндәшүне, гөнаһларыбызны кичерүен үтенүне, аңардан безне үзе күрергә теләгәнчә итеп үзгәртүен соравыбызны аңлата. Бу фикер нәтиҗәсе я булмаса хис тойгылар түгел. Без Гайсаны ышану аша үз ихтиярыбызның карары белән кабул итәбез. Әгәр кеше Гайса Мәсих артыннан барырга әзер икән, ул Аллаһыга гади генә дуга белән мөрәҗәгать итә ала. Бәлки сез хәзер Аллаһ Тәгаләгә тормышыгызны ачарга әзердер. Әгәр шулай икән, сез аңа ихлас күңелдән менә мондый дуга белән мөрәҗәгать итә аласыз. Гайса, мин сиңа мохтаҗмын. Хашта минем гөнаһларым өчен үлгәнеңә рәхмәтлемен сиңа. Гөнаһларымны таныйм, кичер мине. Мин сине коткаручым һәм тормышымның хуҗасы итеп чакырам. Гөнаһларымны кичереп, миңа мәңгелек тормыш бүләк иткән өчен рәхмәт сиңа. Мине нинди кеше итеп күрергә телисең, шундый итеп үзгәрт. Чөнки хәзер мин синең артыңнан барачакмын. Амин. Гайса үзенең артыннан баручылар турында булай дигән: "Минем сарыкларым минем тавышны ишетәләр. Мин дә аларны таныйм һәм алар минем арттан баралар." Гайса сөйләгән тулы тормыш белән яшәү өчен аның артыннан баручылар һәр көн дуга кылып Аллаһы белән сөйләшәләр. Аның сүзләрен укыйлар, тыңлыйлар.
Башкаларга Гайса турында сөйлиләр. Аны яратучылар һәм аның артыннан иярүчеләр белән очрашалар. Гайса Мәсихнең вәгъдәсен исегездә тотыгыз. Күктә дә, җирдә дә бөтен хакимлек миңа бирелде. Мин дөнья беткәнгә тикле һәр вакыт сезнең белән.